Вазих абый. Менә. Ничә яшьтә син Вазих абый? 86 тулдымы? Кызлар сине җибәрми, 86 әйтерсең 16 сиңа. Сине яраталар. Кызлар, әбиләр ярата бигрәк тә. Ни сәбәпле алар сине яраталар? Кем белгән аны? Юк, әйт инде, әле акчаң күп. Алар ничисәң дә, мәсәлән, менә монда бер нәрсә тырпайып тора, я кошелек, я бүтән нәрсә дип уйлыйлардыр алар бәлки. В любом случае пойдет дип торалар инде алар. Мин кой вакытта шишада тыгып чыгаман. Алды сен, шундый сен. Или бана. Так урасаенда бала гынага кирә. Бетте инде, бүген, бетте, була инде. Можно расслабиться, урчать, пошли. Allah saklaсын. Ну, малай. Теге Херлов Бисрупта бер рәсемнәр бар, ана кызык. Бер малай әбисе артыннан карап йөри икән әбисе белән. Әбисе бай. Әби дөньяга киткәч, мин бай, акча миңа бер күчер дип, шундан үсеп бара, инде ул теге яшь үсмер, шунысы егет. Әби хаман теге дөньяга китми, инде өлкәнәйгән, инде карасаң, ахыргы ни, инде бу кәкрәй биткән бабай, әбисе хаман әле исән, и потом ахыргы рәсем, анда шул әби чәчәкләр куйды моны зиратына. Шул кебек бу әбиләр менә алданыр да, бу бабайны артык анардан артырга яшәрмен дип. Облом уршы әйтмешли, облом. Безнең нык татар бабайларыбыз менә, күрдеңме менә? Настоящий менә. Монда бит менә берсе янам дигәндә үлеп китте. Хәзер яра икенчесе белән таныштым. Анысы таза тоже танышныкы. Әйе. Танышныкы. Белмисеңдер, 28-дә. Юк. Нидә? Теге карнеда эшләгән. Филиза исемле. Минем üçüncü подъезда çatardan tutturamıyor. Şunlarla, no, kibitçiler ete, Rezif abi yana söylenmek var, skolasın dilermeyin. İnanmayın, nikahı kadar biter, bilmeyin. Onu biterken, butlarımın kalını. Yaşayayım ona kadar, ölüp de gitken, gülesin. Bu Vazih babayını, Vazih abini pensionный fonddan nefretti var. Син нихатлы таладың безне дип ачулары килә аларга гел менә. Вазих бабай гел шалтыратып торалар чаллыга. Вазих бабайны хакында бер яңалык белән шатландырыгыз әле. Юк мәйтәм, кайгыртып кына сөйлим, әле исән сау, Аллага шөкер дим, алар фу дип сүгенеп куялар. Пенсионный фонд бетә инде безне шуның аркасында ди. Ну вот.